Аумығыз хайырлы сағатта мұхтарам милләттәштәр. Эфирда Башқұрттар программаға. Тапшыруды әдірләусей ради түркім исеменен хәдді Рафиқ Ахмәтшін сәлемләй. Башта оның темалары турасында қытқаса. Он же сам решает, он же собственник здания. Ему снести это здание или не снести. Бьялил райондағы Теләш ауыл музейі язмышы кем қолында? Елті ташы қолынан. Асқын районы Упқанкүл ауылының бүгінгі һәм өткәне. Біздің Шәрип ауылында элекке исеме оның Кушкүл болған. Құрған өлкәһе Қатай Башқұрттар ауылы тарихы. Башкиры с любовью, бережно сохранили культуру своих предков и продолжают ее сохранять. Екатеринбург қаласынан язма. Урал таулары әргенде анда тегәр инде кызыканып китеп уğraşалар инде дедем тарихты уğraşалар дедем культураны. Скайп аша бәйләнештә Берлинда яшәүсе милләттәшебез. Келер заман һәм кешеләр бұл бұрынғы артефактордың серен баһалар сөнки дөнья тарихының мәгънәһе Денислам Галин кеүек табигый талантлы шәхестәргә бәйле. Бұл һүддәрде Рус география җәмгыяте агзаһы ядучы Евгений Березиков Әбиялил районы Теләш авылындагы шәхси музей журналына язып калдырган. Төпкөл Башкорт авылындагы гадәти булмаган музей менән безнең хәбәрсебездә танышты. Барыһы бынан 5 ел элек экспонаттар йыудан башланды Денислам. Теләш авылынан йорт сатып алган һеңлеһенә ярдәм итәргә килә ул. Картуф баксаһында ер казган вакытта таштан эшләнгән эш коралдары янлек һындары таба. Табыштарды тәүдә өйдә хаклай. Куда-то отдать, это все равно куда-то выкинуть и спрятать. А здесь эти экспонаты, отсюда они взяты, здесь как бы найдены, а где они найдены, там должны находиться. Табышка юлыккан Денислам кадау эшләрен туктатмай. Берәмләп булһа ла экспонаттар да арта. Туган ягының тарихи урындарының фотолары лайылып киткәс, Денислам музей оештыру теләге менән яна башлай. Уңай еласыга район куллану җәмгыяте бөлгөнлеккә төшкән Теләш авыл магазинын хатырга аукционга куя. Удаманы бернисә ел йыган аксаһына бинаны хатып алала, ремонтлай, уны музей итеп кора. 3000 таш коллекция, балсык хавыт-хаба батыктары, географик һәм этнографик экспонаттар тупланган музей 2011 елда авылдаштар байрамында асыла. Музейга тирә-яктан шулай ук Рәсәйнең төрле төбәкләреннән килүчеләр күбәя. Музей бинаһы янындагы биләмәне теркәү мәсьәләсе туа. Для расширения нужна земля. А вот я пытался эту землю здесь, как бы хотя бы охранную зону вот этого музея, чтобы как-то документально сделать, тут какие-то проволочки идут, тут непонятки. Янәш ердән хужалары музейга терәтеп дигәндәй картуф баксаһын киңәйтә, ихатага техникаһын ултырта. Денислам музей янындагы ерде һорап район хакимият башлыгына мөрәҗәгать итә. Хакимияттан тудыуы аркаһында бинаны тиешле акт төзеп емерергә дигән тәкъдим менән култамгаһыз җавап килә. Райондың архитектура һәм төзелеш бүлегенән бөтенләй икенче белешмә алган Денислам Галин хакимияттың был җавабынан аптырауга кала. Асыклык индерүде теләп, безнең телерадиокомпания Әбиялил районы башлыгына рәсми хат менән мөрәҗәгать итте. Безнең һорауга район архитектура бүлеге начальнигы эшен башкарусы Рафиқ Хисмәтов җавап бирде. Ему просто порекомендовали, предлагается снести. Оформлением акта сноса написано. Значит, не предложили только. Он же сам решает, он же собственник здания. Ему снести это здание или не снести. Төбәктең кабатланмас мәдәниятен хаклаган уникаль авыл музее ысынлап та бинаһыз торып калырмы? Хәләл аксаһын һәм көсөн түгеп оештырган Теләш музееның язмышы өсенәсенә Денислам. Емерергә тигән карар еңерме әллә акыл өткә сыгырмы? Шәхси эшкуарлар хөкүмәт ярдәменә өмет итә ала, ә шәхси музей җитәкчесе район хакимиятенең ярдәменә таяна аламы? Ошондай һораулар бурсыганда Теләштә тагы бер коттедж дивары калкып сыкты. Асаба башкорт җирләре Рәсәйнең һәр сәяси осырында тиерлек я бүлгеләнә, я башка өлкә дәүләтләргә кушыла. Мәсәлән, үткән булатын 30-нчы елларында кыр танып, һыу танып, хундар һәм балыксы ырыу башкортлары биләмәһендә барлыкка килгән Асқын районы 20 ай гына яшәп өлгерә. 1932 елда уның бер өлеше Каридел, бер өлеше Балтас районына кушыла. Бернисә елдан соң район тергеделә, әмма 1963 елда янә таркатыла. Тик 1965 елда районга элекке биләмәләре кайтарыла. Тагыла шуныһы кызыклы, райондың Табасқы Тамак авылының бер өлеше Сиктәш Свердловск өлкәһенә карай икән. Безнең хәбәрселәр сәфәр кылган Упканкүл авылы язмышы ла бик үзенчәлекле.
Упкангүл авылының үткәне бик өйрәнелмәгән. Билдәле тарихчы Әнвәр Әсфәндияровтың Авылдар тарихы китабында уның башкортлар тарафынан нигезләнүе, Байкы түбәһенә каравы һәм кортсылыктың алга китүе турында гына мәгълүмат бирелгән. Безнең хәбәрчеләргә Олы буын вәкилләре ташка басылмаган тарих битләрен асты. Кайда туугыз тегез? Упкангүлдә хәзер, Упкангүлдә ул беребез. Башлап суган кылган. Топканнарны урман булган. Урман булган. Субхан Аллаһ, Субхан күл. Күлне кек башына зурмук. Улгас Упкангүл дигәннән. Башка да була безнең. Менә кушылда мишәле безнең. Арва шишмаун, кушан. Алар ирләрне, татар бу ирләрне. Biz başkaları verirler. Мөхәммәд Зыя Фәйзрахманов хугыш ветераны. Ул 89 яшьтә. 17 яшендә фронтка алынып, Киевта, Кишиневта, Бухарест, Будапештта алуда катнаша. Еңеүдә Прагала каршылай. Хугыш беткәч тә 4 ел Венгриядә кала. Милләттәшебезне башкорт, мари, рус телләрен белгәне өчен яшерен хезмәткә тәкъдим итәләр. Bir tatlı oğlumdan. Ben şu 4-5 yaşta varım bir avlu takta. Bu garip soğutlar öyle. Oğulda. Şkolalara garip bilinen. Şundan 6 yaşlarda okula girdim. Orada bizden sonra Tatar soğukta başladılar. Olayında 34 yıllarlayında. Мөхәммәд Зыя Фәйзрахмановтың адашы Мөхәммәд Зыя Әхмәт Закиров та хугыш ветераны. Ул 17 яшендә өйләнеп, 5 ай яшәп тә өлгермәенсә хугышка алына. Еңеүдә Япониялар каршылай. Хугыш тамамлангач, 1951 елга тиклем Чукотка ярымутравында хезмәткә кала. Милләттәшебез туканды куына карамастан яшәү дәртен югалтмаган. Машина йөртә, йорт кураһын тәртиптә тота. Ата-бабалары башкорт булган. Без армияда тоже шулай да. Син башкорт түгел бит, син сөйләшәсең татарча. Мәйтәм безнең китап юк инде, безнең китап татарча укыдык хәя. Без ата-аналар, без теле башкорт булган. Башкорт. Был ике удаманга башкорт телендә уку бәхете бер касында теймәгән. Төбәк мәктәпләренә тик 80нче елларда гына башкорт теле индерелә. Әмма тамырларында башкорт каны аккан балалар мәктәптә татарча укыһа ла, өйдә башкортча һөйләшә. Шуңа ла уларга туган теленә күсеү авырлык тудырмай. Мен өзім менә татарча укып беткәнмен бұл мәктәптә. Хәзер балалар башкортча укыйлар инде. Инде безнең татарча укыгандар да башкортча өйрәнеп биттеләр инде үзләре. Беренче укып биткән, башкорт телен укып биткән укучыларыбыз үзләре мәктәпләрдә, Өфө мәктәпләрендә, хәтта Себердә дә шу башкорт телендәрен укытып йөриләр. Әлеге вакытта ла башкорт бүлексәһендә укыган укучыларыбыз бар, тамамлап ятучылар бар. Аллаһка шөкер инде. Авыл мәктәбендә 42 бала укый. Белем усагы быел 2нче ханлы Аскын мәктәбе филиалы итеп калдырылган. Балалар 9нчы класстан һуң 20 сакрым алыслыкта урынлашкан районда гына йөреп укый. Әлбәттә, иртән торып салып китүе кыенрак инде. Хәзер өйрәнделәр инде. Иртән автобус белән килеп алалар һәм китереп куялар дәресләр беткәч. Ата-әсәләр үзләре йөртәләр үз машиналары белән. Авылда 174 йортта 500 кеше яшәй. Күпселек халык малчылык, шәхси хуҗалык белән шөгыльләнә. Кайбер халыклар кеше инде бюджетный учрежденияларда эшләп яталар. Күбесе үзләренең шәхси хуҗалыкларында малчылык белән, басучылык белән шөгыльләнәләр инде. Шулай ситтә Себердә эшләүчеләрдә егетләребез бар инде. Упкангүлдә күпселеге төп халык башкортлар. Ситтән килүчеләр юк диярлек. Авылдашлар туган табигатен, телен хаклап, ата-бабалар нигезен корытмай яшәй. Курган өлкәһе Әлмән районының Шәриф авылы шу төбәктә иң көнсыгыш сиктә урнашкан башкорт авылы исәпләнә. Уны ялан Катай башкортлары нигезләгән. Безнең иҗади төркем алыс араларда якынайтып, борынгы Катай кабиләһенең варислары белән танышып кайтты. 1000 яшәр урманлы, күккә улгашкан мәгърур каялы Уралтау һыртын артылып, көнсыгышка юнәлһәң, Зәңгәр күлдәр иле башлана. Силәбе өлкәһе Коншак, Аргаяш, Курган өлкәһе Сафакүл, Әлмән районнары Катай башкортларының илен шулай атайлар. Безнең Шәриф авылында
элекке исеме оның Кушкүл болған. Авыл усында 2 күл бар. Олар күп йылы бергә булып китә икән. Әз йылдары 2 күл булып айырыла. Шуның өчен авылның исеме Кушкүл. Юл артында Муртаза күле бар. Ул күл безнең памятник природы. Унда күртмәле үсә. Курган Катайдарының тарихы ярайһы ук яхшы өйрәнелгән. Революцияга тиклем 1912 елда Сергей Руденко Харт калмактар Катай башкорт-дачаларының 10 авылы халкының мәдәниятен өйрәнә. Зур фототека туплай. Совет заманында ла Тарих, тел һәм әдәбият институты был төбәккә берничә зур экспедиция оештыра. Галимдар Катай башкортлары әлеге йөрдәренә 18нче буат башында үзләренең буендырыксызлыгын иркен хаклау максатында Уралдан күсеп килгән дип исәпләй. Атайым 1-2 йөрдәй тайныгыл. Dünya malı üstün kaygırmayım, kayda minin şerif kantun ağayım. 500 halık, ay bikuf halık, yılaşalar onun kadrinde. Atayın gel yerdeyim dedi. Nimeşte yerdeyim. Bizden avulda bunu yakta istip. Kadir istip. Ali min bilgen de ağasını. Şanda iyi hagan bir kişi gelip. Avul bulmagan Ali bizden. Şerif diyen kişi. Şal Şerif diyen kişi avulda ada kantun bulkan. Şal kişinin malayı, ulu malayı ulgendi. Ulu malayı ulges, şanın kesin malayı şal yerdarda yerdagan tip atayım mine hülaneydi. Ул Şerif kart menin kartayımның atağı. Kartayım Gali menin. Ulu malayı Gali bulgan Şerif'tin. Şunan Yusuf, şunan Agzamov üç malayı bulgan. Әлмән районының Катай авылдары башкорт еренең иң көнчыгыш биләмәләре һанала. Һәм улар бер генә ру кабиләнән, ягъни Катайдардан гына тора. Сөләйман, Куйбак, Искәндәр, Тәңрекол, Кирәй-Тамак, Шәриф, Убала авылдары шулар исәбендә. Шуны үзенчәлекле, араларда яхшы хәтерләй был як халкы. Шәриф авылында шул аймактар булган менә. Хөвилдәр, Хуязандар, Казактар, Букоптар. Шундай аймактар яшәгән. Ара, аймак, нәсел, зат. Иске һәм яңы Шәрифтә кемдер яшәй, өлкән буын барыһын да белә. Ул мәгълүматлардан кайһы бирләре тарихи сыганактарга инмәгән. Мин Хуязандар оруынан мин. Без хани Хөвилдәр менә. Яңылар менә Хөвилдәр. Безнең як. Шанан Хуязандар тоже безгә керә. Шал Хуязандардан аръягы Казактар, Букоптар. Курган өлкәһе башкортлары үз телен, йолаларын хаклаган халык. Мәсәлән, уларда тик ошо якка гына хас милли кием өлгеләрен, аш-һыу, халык байрамдарын, халык давалау усулдарын осратырга мөмкин. Бөтә дөнья башкортлары курултайы оештырылгандан соң Рәсәйдең күп төбәкләрендә уның тәү оешмалары ла теркәлде һәм милләтебез мәнфәгатендә эшләй башлана. Свердловск өлкәһендә 1997 елда ук башкорт курултайы теркәлде. Өлкәдә 37 меңгә якын һәм Екатеринбург калаһында 12 меңдән ашу милләттәшебезне берләштерә ул. Башкортстандан айрылып калган Свердловск өлкәһендә борын, өпәй һәм һызгы башкортлары яшәгән. Әмма өлкә курултайы оештырылгас, уның җитәкчесе Нәфисә Фәсхетдин кызы Төмәнцева иң тәүдә борынгы башкорт авылдарын йөреп сыга. Халыктың проблемалары менән таныша һәм ең һызганып эшкә тотына. Был юлы өлкә башкортлары онытылмаган Курай моңнары дип аталган күргәзмәне асыл тантанаһына йыелды. Это значимое событие для жизни не только башкир, но и для всех жителей Свердловской области, потому что они будут знать своих соседей, башкиров. Это будет не первая и не последняя выставка, дай бог. Я должен отметить
что между нашими республиками и областью Свердловской республикой, Башкортостан и Свердловской областью давно существуют дружественные отношения. Они зафиксированы в наших соглашениях, которые охватывают очень широкий спектр деятельности. Это экономическое сотрудничество, это культурное сотрудничество, это обмен нашими учащимися студентами. И эти традиции, они продолжают развиваться, и мы высоко ценим эти отношения. Күп милләтле төбәктә башкортлары лайыклы урын биләй. Өлкә башкортлары корылтайы, Урта Урал халыклары мәдәнияте үзәге, Башкортстанның өлкәләге вәкиллеге оештырган күргәзмәлә ошо як башкортларына хас уникаль экспонаттар һәм мәгълүматлар урын алгайны. Күп милләт вәкилләре танышты бу күргәзмә белән. Үзбәк, кадак һәм башка диаспора халыклары ла ихлас катнашты. Башкиры с любовью, бережно сохранили культуру своих предков и продолжают ее сохранять. Как много было предоставлено материалов не только на территории Свердловской области, из частных коллекций, откликнулся Свердловский областной краеведческий музей, но очень много учреждений культуры Башкортостана, не просто учреждений, а ведущих учреждений культуры Башкортостана откликнулись на сотрудничество с нами, чтобы сегодня наиболее ярко, самые лучшие экспонаты, самые интересные вещи во всем спектре культуры башкирского народа сегодня представить. Һуңгы елдарда Свердловск башкортларының мәдәни тормышы һиделерлек янләнде. Елда һаван туйлары, Наурыз байрамы узгарулары халыкты берләштерә. 2001 елдан башлап Түбән Гәһәргә районының Үрмәкәй, Шәкүр, Өфе шигъри мәктәпләрендә башкорт теле укытылды. Бүген улар факультатив дәресләр генә булып калган. Каменск-Уральск, Үргә, Пыш макалаларында башкорт теле өйрәнелә. Екатеринбургта Башкортостан Республикасының даими вәкиллеге карамагындагы Якшәмбе мәктәбе һәм Гөлдар фольклор ансамбле эшләй. Урал дәүләт тау һәм Урал федераль университетларында башкорт милли көрәше секциялары оештырылган. Мы получаем дополнительную информацию, то есть, которую мы сами не могли бы каким-то образом почерпнуть. Вот. И что еще хочу сказать, когда дети после этих мероприятий приходят к нам, они понимают, что они приобщены не просто каким-то вот симулякрам, картинкам, там еще что-то, что эта культура, она жива, и что она где-то реализуется, где-то она подлинна и актуальна. Вот, то есть она сегодня живет. То есть и ее, я считаю, мы должны впитать в себя и каким-то образом сохранить, но не просто сохранить, она должна жить дальше. Совет мәгарифе заманында башкорт теле укытылмаганлыктан яшьләр туган телен оныта төшкән. Борынгы Өпәй һәм Һыдгы башкортлары этник яктан катнаш мөхиттә яшәһә лә, үз йөзен хаклаган халык. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең белән Skype бәйләнештә Германиянан Ләйсән Мостафина. Ләйсән Баймак районы Байыш авылыгыды. Әлеге мәлдә Сибай институтының Сит телләр факультетының 5-нче курсында укый. Әле махсус программа буенча Берлинда немец телен үзләштерә. Хыялы Европа телләрен үзләштереп Башкортостанды дөньяла таныту. Һаумы Ләйсән? Һин Германияга ниндәй программа буенча эләктең? Мин монда бер программа менән килдем. ОП дигән программа. Мин бер гаиләле яшәйм һәм тел курсларын үтәм инде. Бу программа турында кайдан белдең? Бу программаны безнең инста укытучыларым аша ишеттем. Чөнки безнең специальность буенча күп кызлар Германияга шайтып ошо программадан барып кайттылар. Һәм миңә лә күңелемә ятып калды, телдә ныграк өйрәнер өчен килергә булдым шунда. Төп укуыңдан айрым белем алаһыңмы? Минең төп фәнем ул немец теле. Мин кышкы семестрымның экзамендарын берип, монда алдан укып фәндәрне айрым рәхмәт укытучыларыма, укытучыларым миңа ярдәм итеп, алдан укып,
экзамендарымды беріп, мында кеттім инде. Германиялы яшәйсәк, гаиләне нисек хайлап алаһығыҙ? Біздің инста Айгүл Сафа кызы эшләп китте. Шул Германияла ошо программала эшләй инде. Ул безгә анкеталар бирде. Германиядагы агентствога үзебезнең анкетабызды ебәрдек. Һәм шунда гаиләләр үзләре безне хайлап алдылар инде. Курска йөрүнем 3 ай. Онда тагыла шул телде икенче илдән кешеләр менән без тагы шул курс үтеп, һәм был гаиләләр миңа ярдәм итә. Германияла Башкортостан һәм халкыбыз турында беләләрме? Алдан белмәйләр. Мин гаиләмә килгәндә һорайлар инде, һин Россия тур, һин кайһы ереннән инде? Мин әйтәм, Башкортостандан дип сөйләйм инде. Урал таулары эргәһендә инде. Анда тиләр инде кызыксынып китеп һорашалар инде, безнең тарихты һорашалар, безнең культураны, мәдәниятте һорашалар, улар бик кызыксыналар. Киләсәккә ниндәй уй-нияттәр менән яшәйһең? Дипломды бетәм май айында кайтып дипломды защиттем. Шуннан һуң инде монда 1 ел эшләйм дә, һәм кайтып икенче специальность алырга уйлаям. Минең хыялым тагы бар. Бәлки туризм буенча, бәлки экономика специальностен алган бухгалтер булган диләм. Икенче илдәр менән беренче туризмдан специальностен алһам, бәлки икенче илдәр менән бәйләнешеп алдагы үземнең эшемдә аскым килә. Әңгәмәң өсөн рәхмәт Ләйсән. Бар теләк хыялдарың да тормышка ашын. Һау булып тор. Башкорттар программаһының сираттагы сыгарылышы тамам. Интернетта безне www.tv.rb.ru сайтында карагыз. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-7392. Теләк тәкъдимнәрегезне әле экранда күренгән электрон адреска җибәрергә мөмкин. Бунан тыш безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты бар. Уның адресы bashkortar.tv. Бер аҙнанан яңынан осрашканга тиклем. Һау булыгыз, дөньяны башкортса карагыз.